Габдулла Тукай исемендәге Мөслим урта мәктәбендә студентлар белән очрашу үтте. Очрашуга мәктәпне төрле елларда тәмамлаган егет-кызлар килгән иде. Шулай да мәктәпне узган ел тәмамлаучылар күбрәк иде кебек. Бүген безнең мәктәбебездә ниһаять укучылар да үзебездә инде көтеп алынган чара, студентлар белән очрашу. Студентлар килгәчтен укучылар үзләрен кызыксындырган сораулар бирә алалар. Алар да үзләре дә бит инде киләчәк студентлар. Шуңа күрә алар ничек яшиләр, нинди киңәшләр дип әйтим инде студентлар тарафыннан бирәләр. Минем 11 класста да мәктәпне мин сагыначакмын. Мәктәптә рәхәт булды дип киттем. Һәм инде менә минем суббота-воскресенье Мөслимгә кайтканда мин мәктәпкә килергә тырышам. Монда укытучылар кырына, мәктәптә калган дусларым кырына. Студентларны Мөслим урта мәктәбе директоры Илзир Мадьяров сәламләде. Очрашу барышында укучылар студент тормышы белән кызыксындылар, егет-кызларга сораулар яудырдылар. Чара төрле уеннар белән үрелеп барды. Мәктәп укучылары җыр биюләре белән сөендерде. Мин бу мәктәптән 2018дә чыгып киттем. Кирдем мин Казан шәһәрендә Кенету КХТИ уку йортына. Укуым бик авыр дип әйтмәс идем. Безнең техник яктан уку инде. Өстәмә безнең военный кафедра дигән мөмкинлек бар инде. Анда укып чыгып, мин уже лейтенант званиесе алам. Киткәчтән авырлыклар да бик күп иде. Өйрәнеп китергә тоже бик авыр. Чөнки барыбер өйдә күпме еллар буе яшәп, әтиән яныннан китергә. Мин үзем теге өйдә ине бик ярата торган кеше, шуңа миңа өстәмәдә авыррак булды. Очрашу студентлар күңеленә дә, укучыларга да хуш килде кебек. Укытучылар да кичәге укучыларын күреп сөенде. Аралашу, хәл-әхвәл белешү кичәдән соң да дәвам итте. Римма Авзалова, Динар Бенхачев, Мөслим телевидениесе.